ең зор жеңілішім, мен ауылдан кеткенде де, мен ауылға қайтам дедім. Мен ауылға қайтыр үшін кетем дедім. Бик ауыр болды, 67 жылда уже ауылдан кету. Мен бір кім шаммады. Кеткеш қайтмайсың сен. Міне мен ауылға қайтам деген ең зор жеңілішім шу. Ул Шәле авылындағы гади гаиләдә туып үскән. Бүген 3 баланы бер үзе тәрбияләп үстергән әнисен, Бөек Ватан сугышында катнашкан, Днепрны кичкән әтисен җылылык белән искә ала. Шәле мәктәбендә бер заман латин дәресләре аша башлаганнар, улылар өчен инде. Бөтенләй грамотсыз бит алар. Туган елда, әйтәгә 16 елда туган, анда бернин мәктәпкә дә җитмәгәннәр. Һәм бу латинча бер 5-6 хәреф йөргән бит малай. Аның хәтта язып карый, Каримованда нигә кул куйганда ведомствога ул латинча куя идек. Качимова дип укыйдыр без аны, Каримованы. Ягъни грамота шул дәрәҗәдә генә бит. Һәм минем инде алга таба уку улым үзеңә карыйсың инде диде. Әти кайта. И мин туам, әти үлә. Вот буквально год рождения мое, практически год смерти отца. Иҗатка килү юлы шактый сикәлтәле булып чыга. Башта ул 8 ел су бураулаучы булып эшли. Абый белән бергә су бураулаучы бригадасына кирип киттем дә, җырым, ә күңелдә һаман укыйсы килә. Имтихан биреп карадым диде. Татар теле бүлегенә керер өчен университетта, Петтада 2 ел рәттән биреп карадым. Беренче имтихан рус теле. Рус грамматикасы беренче имтихан. Ну без татар мәктәбеннән килгән бит инде. Татар теленә керәбез. Шуның белән эшләп алдым, битте төшеп калдым. Мин шуннан университетка бас кичтем, кул селтәдем. Педонада университетында. Һәм шушы бураулаучы булып эшләгәннән соң 7 ел киттем институт культуры дигән әйбергә. Культура институты ул Ленинградтан килгән филиалы. Һәм инде шушы институтны бетергәч, мине Яшьләр союзының Яшенче газетасына эшкалдылар башта. Минем анда беренче хикәяләр чыккан иде. Институт культураны бетерүгә үк инде. Шуннан Гариф абый әйтә, балай гына булмый, Идел альманахына главный редактор итеп куйдылар, баш редактор итеп. Хәзер алай гына да булмый, пропаганда бүлегенә куйдылар. Шуннан 7 ел Яшьләр оешмасында эшләгәч, мине нидә җибәрделәр Чаян журналына. Чаян журналына җаваплы секретарь итеп, Bu Мәхсүм Хужиновны алыштырды мен. Ул пенсияга китте. Шушында 12 ел җаваплы секретарь, 2 телле, миллион тиражлы журнал Шунда мине ничек шаңганнар инде миңа. Ләкин юмор белән мин бит җитди әйберләр язам инде. Повестьлар чыга, хикәяләр, конкурсларга җиңә башладым анда казанларына килә бит малай. Әдәбият шунда. Һәм bir zaman meni proza бүлегенә әйдәле дип Равил Фазиловны чакырды да, шунда 21 ел эшләдем Казанларда. Якташыбызның иҗат юлы бик бай. Ул эстрада сәхнәсендә дә чыгыш ясый, хикәяләр, повестьлар, алты роман иҗат итә һәм бүген дә үз эшенә тугры. Язудан туктамый. 42 ел практика бар язу буенча. Минем хәзер шушы арада нинди язучылар белән эшләмәгән. Хасан Туфан, Гомәр Баширов, Әмирхан Еники исән сау алар белән пропаганда бүлегендә. Ул Гариф Ахуновның кул астында инде. Анар Туфан мин целый бер мәктәптә. Мин буларны язмышы булдыра алмыйм. Анда юморы да булыр, сатирасы да, лирикасы да булыр алла. Мин җаваплы баршына да. Шөкер, минем инде еженедельниктә 5 еженедельник язылган детальләр, фактлары, даталары шуңа мин тырышырмын аны матур итәргә, дөрес итәргә. Иҗаттан буш вакытта Камил Каримов шахмат уйнарга ярата. Давай, кызым, син любой инжир. Учусь в татарской гимназии, и мне дедушка помогает делать уроки. Я его очень сильно люблю, я рада, что он знаменитый человек. Хәзер җәй. Вакытларының күп өлешен алар үз бакчаларында, яшелчә түтәлләрендә, теплицада үткәрәләр. Мин күбрәк бакча белән шөгыльләнәм инде менә бөтенесендә. Камил безнең строительство дигәндәй тимер-тимер, аның үзенең сарае бар. Ул шул сарайда төнгә кадәр утырырга может инде. Аның ширепләре һәрбер савытка салынган, ушуларны разбирать итеп утыра. Мин инде бакча нәрсә эшлим? Су сибәм, чүп утыйм. Бакча зур. Бөтен нәрсәгә, чәчәкләргә дә, хәтта тайгада гына үсә торган кедр агачларына да урын җитәрлек. Үсентеләрне уллары Рушан алып кайткан. Хәзер чикләвек биргәнен көтәбез инде, диде Камил абый шаяртып. Чәчәктә утырган куаклар, декоратив туйлар, кура җиләге, чия, чәчәкләр сөендерә. Алар янәшәсендә генә мәтрүшкәләр. Балачакны искә төшереп торалар. Менә без балачактан шулай яңгыр жауга җилеккә чүп китә идек, кайын җиләгеләре. Шунда мәтрүшкә тапсак берне, кайтуга әни кайын җиләген этеп кенә куя, мәтрүшкә белән чәй ясыйдыр. Ул минем калган балачактан шуның берсен тамыры белән кайтып утырттык. Ул
Шуннан әкрен ел сайын, енді біз бит бір 10 елда яшейбіз. Шулай өсе, Құдайның рахмәте, маңа бір кімнің кіші түйіп кесе батырға, менікі ол үшін ки, мына шул қайып өрседі. И менің ерте біле тұруға, шуны шығып естінеймін. Ол рәхәт енді, бала шақты ескетші, әнелерді, қайын жилеклерді ені. Бүген иҗади шәхес буларак ул табигатьтән, туганнары һәм якыннары белән аралашудан ләззәт ала. Тормыш иптәше Клара ханым белән алар 2 бала, бер ул һәм бер кыз тәрбияләп үстергәннәр. Хәзер оныкларын сөяләр. Ә яраткан тормыш иптәше һәр вакыт аның янәшәсендә. 43 ел бергә яшибез инде. Институтта танышкан идек. Шуннан бирле. Ул вакытта әле Камил андый зур язучы түгел иде, яза башлаган гына иде. Биографиясы бай аның. Ул бик күп җирләрдә җиргән, бик күп төрле ситуацияларга эләккән, бик күп ялгышлыклар эшләгән әйе. Менә шул әйбер аңа тормышында дигәндә именно менә шушы язучылыкка китергәндер. Үткәндә калган сынауларга рәхмәт әйтеп, бүгенгесеннән канәгать булып яши күренекле иҗат эшлеклесе Камил Кәримов. Мин хәзер инде нәрсә турындадыр хыяллана алмыйм. Минем хыялым тормыш кашты барса да. Иҗатым да Аллага шөкер, гаиләм күп синмәсен диеме, исән сау булсын хатын. Оныкларым баба кайдып тора мен, малай әле, әти дип кайтайм мин. Нәрсә кирәк хәзер? Һәм мин үземнең Совет урамында, Шәлидәге 13-нче йорт Совет урамы, монда хәзер 58-нче йорт Совет урамы дәвам итәгән. Ягъни мин шуша авыл малае.